bu tормышта һәркемнең үз алмачуары, үз Ләйләсе, үз Мәҗнүне, үз Ассоле. Бүгенге геройларыбыз әнә шушы геройлардагы сыман саф мәхәббәтләрен театр дөньясында тапканнар. Илнар һәм Лилия Низамиевларның гаилә учакларында нинди хисләр дирли? Монысын бергәләп ачыкларбыз. Алмачуар мәхәббәте. Саф, самими хисләр. Бер-береңә, әйләнә-тирәгә, бар җиһанга. Монда иркенлеккә омтылуда, эшкерсезлектә, барысы да театрны хәтерләткән тормыштагыча. Ә тормыш ул артистларның үз гаилә тарихлары, театрныкы белән үрелеп баручы кабатланмас юл. Бөтенегез бер театрда кайнау, Лилия дә, үзең дә уңай һәм тискәре яклары. Ләзим, ияләшкән инде без аны. Һәм инде менә хәзер ишәүләшеп эшлибез. Дүртәүләшеп әле. Исмагыйльдә бит безнең театрда спектакльләрдә рольләре бар. Бәхәсләр күбрәк кайда чыга? Театр мәсьәләсендәме, әллә гаилә мәсьәләсендәме? Иң күбесе безнең бәхәсләр театр. Гаиләдә ул җае белән бара да, тәгәри. Кайтып киләсең, эшлисең, эшләмичә тормыйсың. Театр мәсьәләсендә ул студентлар, шәкертләр мәсьәләсендә, спектакльләр мәсьәләсендә, куелышлар турында, менә шулда вакытта безнең бәхәсләр килеп чыга. Ул табигый хәл. Без менә шул иҗат юлында булганга күрә, безнең бөтен проблема шул иҗаттан килә. Һәрберебез шәхес булганга күрә, без инде ничек әйтим, һәрберебезнең үз фикере һәм хаклы фикерләр ул, бит. Менә шул иҗат нинде купкан бәхәсләр. Менә анда инде сабыр итәргә кирәк. Безнең башка сәбәп юк бәхәсләшергә, менә шул иҗаттан килә. Иҗат Низамиевларның бөтен барлыгында. Алар сәхнәдә кайнау белән генә шикләнмиләр. Шушы серле дөньяга омтылган укучыларын да үзләренә ияртәләр. Төгәлрәге инде шактый еллар остазлык эшендә алып баралар. Бүген студентлары, укытучылары белән уртак эштә беренче тәҗрибәләрен ала. Беренче ялгышлар, тәүге уңышлары барысы да гаиләдәге сыман бергә. Хәлләрегез ничек? Ширатыгызны көтеп утырасызмы? Остазларыгыз турында сөйләгез әле безгә берникадәр. Япа бик таләпчән, сабыр, каты итеп тотып тора, кирәк булганда тынычландыру сүзләре әйтә, кирәк булганда әрләп куя. Безнең әниебез кебек инде ул. Брошлап алган чаклары буламысың? Киңәшләр бирә. Хәтта инде Илнар абый, Лилия апа, Искәндәр абый белән эшләү бер сәхнәдә ул безгә җиңелрәк тә, чөнки алар безнең өчен якын кешеләр. Бер-берсенә юл куя беләләр. Эшләгәндә дә сизелә инде демәк. Менә Лилия апа ул үзе ут шикелле кабынып китә. Илнар абый аны тынычландыра. Аларның эчендә балалар. Илнар абый анда шундый кечкенә кыз кебек. Ул шәкертләрне, ул балаларны әти-әниләр белән берлектә тәрбиялибез. Билгеле, ата-ана да булырга туры килә. Чөнки профессиягә иретер өчен һәр бала төрле әзерлек белән килә. Шуларны профессиягә тартыр өчен хәйләләп тә, сүгеп тә, ыршып та, хәтта кайыш белән куркытып та эшләргә туры килә. Без инде хәзер бер командага әйләндек. Бигрәк тә менә бу спектакльдә катнашырга мөмкинлек булгач, үзләренә бергә остазлары белән бергә алар бик матур гына күренәләр. Алар безнең балалар кебек. Һәрберсенең беләсең, нинди үзенең кәефенә карыйсың, йөришенә, сөйләшүенә, бөтенесен. Алар менә беренче курста шушы спектакльгә алдылар, аларны. Без бик шатландык, чөнки алар театрның менә шушы исен, шушында яшәешне күреп, үзебез дә шулай үстек без. Шау-шулы шәкертләр дөньясында кайнап алу, Лилия белән Илнарның үзләрен дә тәүге хисләр берләнгән чорга кайтара.
Саба районының гап-гади авыл егете Казан кызы Лилиянең бик горур гына, әмма эшкерсез итеп чыгыш ясаганын күреп сүзсез кала. Беренче күрешкәнебезне хәтерлим. Сөйләле менә тәүге күз карашы. Менә болай булды ул. Лилияны Миннән көлебрәк йөрде ул. Юк, болай булды. Болай. Яле. Хәзер без килдек укырга. Шушы артист булырга хыялланып, Мәдәният институтына мине алып килде. Урыны җәннәттә булсын, Фазыл абый Низамиев. Шунда беренче күрдем Лилияны. Казан кызы. Ишеп кына йөри, менә ышкын кебек чыкты да ул. Шунда мәсәл сөйләде. Шул мәсәлне сөйләгәндә мин Лилиягә карап, мин әйтәм, бу бит Казан кызы түгелдер бу. Юри әйтәләрдер дип белешә башладым, сораша башладым. Шуннан соң без беренче курста әзрәк булгандыр инде ул көлүеме? Булдымы? Булды. Җанымны кыйнайды ул. Минме? Әйе. Мин көлмидер инде артык. Менә шул җанны кыйган вакытны сөйләле. Ие. Шиметеп торган вакытны дип әйтик. Алай бер-беребезгә игътибар итеш юк иде. Курсташ, хезмәттәш дияргә була. Бергә үзекләрдә катнашабыз. Башкача укыйбыз, башкача карау юк иде. Ничектер без курсташлар белмәйдә, сизмидә калды. Без Лилияны ничектер шулай уен көлке белән башланып кына киткән шаяру, артыннан Лилияның шаярып йөрү, менә шул безнең гаилә кыруга килеп терәлде. Ул миңа бик нык терәк, ул миңа иптәш булды. Менә шулай кирип китте ул минем тормышыма. Әйе, алай теге янып килеп, яратканмындыр инде. Ләкин ул ничектер ни, күбрәк хөрмәт булып, белмим, тыелдым ул миңа. Мин гашык булдым. Шулаймы? Ие. Молодец. Әллә бердә яратам дип әйткәне юкмы Лилияны? Әйтәйме? Мин аңа еллар үткән саен мәхәббәтем көчәя бара. Яратам дип әйтәм, телем җирләре. Лилия хәзер яратам сүзен күз карашы, гамәлләре белән көндә раслый. Өйләнешергә бөтенләй дә уйламаган чакларында исә, киресенчә, яратам сүзе урынына бәхәстә һәркем үз фикерен даулый, хисләр дулкыны дөрли. Яшьләрнең бу халәтен читтән карап күзәткән абыйлары, егет кеше гаиләле булырга тиеш, бәхәсләшеп, вакыт исраф итмәгез дип киңәшен җиткерә. Аларның кушылуына ике яктан әниләре бигрәк тә сөенә. Әни безнең өчен, менә без әгәр ызгышсак, талашсак, безнең өчен бик кайгырып, хәсрәтләнеп йөри иде ул. Болай яшь чакта бит инде темпераментта ташып тора, хистә уйнап тора дигәндәй бер-береңә чамаламыйча сүзләр дә әйткәләшкән булгандыр. Әни шуның өчен кайгыра иде. Кем беренче тыелып кала? Без бер-беребезгә булганны әйтәбез дә туктайбыз. Менә шул туктау чиген ничек белергә икән Лилия? Белмим. Ызгышуның тәмен тоймаганга күрә туктыйбыз микән инде. Башта бик рәхәтләнеп әйтешәбез дә аннары. Һәрберебез менә шулай нитә инде, чамалыйбыз. Аны теге акыл өйрәтеп, берең су, берең ут булганда су булырга кирәк дип, теге үзеннән үзе килеп чыга. Сезнең гаилә тормышы театраль жанрның кайсы төре? Комедия. Илнар? Бүтүнүсү. Бүтүнүсүмү? Драмасы да бар. Абсурд. Бүтүнүсү бар. Абсурд кына була күрәсең. Мин бик бәхетле. Дип саныйм үземне. Мин бик бәхетле әти, бик бәхетле ир дип тә саныйм. Чөнки минем гаиләм бар. Минем терәкләрем 3 бала, Аллаһка шөкер. Мин төпчек, ләкин мин иркә була алмадым. Әти үлгәндә миңа 3 ай булган. Әнигә бик авыр булса да, әни шул сынмаган, сагылмаган дип әйтегәндә, матур сүзләр, ләкин ул шулай дөресрәге. 6 бала белән калып кара син үзең генә. Һәм тугры булып калган әтигә аның тәрбиясе дөрес иде безгә. Аның китап язырлык, аны авылда да, бөтен җирдә дә беләләр һәм сөйлиләр ул турыда, әни турында. Бөтен аның кебек сабыр, аның кебек кешене мин әле
очратканым юк. Әниләрнең сабырлыгына, зирәклегенә яши төшенәсең. Илнарга бу хакыйкатьләрне бераз иртәрәк аңларга туры килә. Итәк тулы бала белән калган әнисе һәм өлкән абыйлары әти урынына була аңа. Гаиләнең ир-ат дигән әйдәп баручы тулпарының иртә китүен сиздермәскә тырышалар. Син бит инде әти тәрбиясе күрмәгән бит инде. Мин абыйлар тәрбиясе. Абыйлар тәрбиясе дәткән. Бик әйбәтләп. Абыйлардан менә ул бик әйбәт тәрбия, мин аны үкенмим. Чөнки абыйлар тәрбиясе ул әти тәрбиясе ныграк ул. Әти тәрбиясе шулай ук әйбәт инде. Менә безнең мин үземнең улларыбызга шулай әти тәрбиясен бирмичә тормыйм. Кызларга инде әнисе. Әти тәрбиясе үзе нәрсә икән соң? Әти тәрбиясе күз карашы. Бер күз карашы. Һәм инде ул синең янында булырга тиеш балалар. Син эшләгәндә синең эшләгән эшеңне карап торырга тиешләр. Алар шуны дәвам итәләр бит синең эшеңне. Менә без бит бу дөньяда кунак кына дип әйтәбез, ул бик дөрес. Бүген барбыз, Аллаһ сакласын, иртәгә юк, шуңа күрә балалар шушыны күреп үсәргә тиешләр, алар шуны дәвамчыл булырга тиешләр. Иркәләргә кирәк микән балаларны? Менә улыгыз Искәндәр әйтә, театрда килеп ди, хәтта ди, кочаклап та алырга мөмкин ди, битемнән пәпит инде дип әйтергә мөмкин әни ди. Юк, ул бик нык каты тора, ул игътибарны бик ярата бетермәй. Инде үсеп җиткәч назлыйсы килә, әйеме? Менә үскән вакытта назлау кирәк, артык назлау, артык иркәләү кирәк түгелдер. Менә без Исмагыйльне, менә мин үзем хатын-кыз әнисе буларак, мин стал, сел, отжался формада тәрбиялим, әйеме? Бернинди әтигә, әнигә бернинди каршы сөйләү булырга тиеш түгел, каршы тору булырга тиеш түгел. Ә менә назлап туелмаган күрәмсең, яшь чакта Искәндәрне менә алар ылыгайган сайын, аларга ул нас инде хәзер кирәкми. Ну, барбар белән ничектер кирәкми аларга. Шундай бер ни бар. Хәзер менә үзебез дә сизмәдек. Менә шул вакыт эчендә шушы балаларның үстеләрдә киттеләр, сизми дә калдык. Менә шулай кочакларга. Хәзер менә Айсулны кочаклап булмый инде, ул дөрестә хәзер. Исмагыйль шул бер ел эчендә тагын үсеп китте. Сабый чакларында сөйеп туймадык дисәләр дә, игътибарларын тигез бүлергә тырыша Лилия белән Илнар. Балалары белән серләшергә, уй-хыялларын уртаклашып, мәшәкатьләре, сөенечләрен бүлешергә, гаилә тормышы сәгатендә һәр вакыт урын бар. Бик матур композиция башкардың безгә. Без барыбер бергә булырбыз. Сорауым да шуның белән бәйле. Бергә булачак кешеңне, хәлә җифетеңне син ничегрәк күз алыйсың, ничек хыялланасың? Яраткан кешене табу бик авыр. Мин үз кешемне күрәм. Мусульман диндә булсын өчен дип инде. Намазлар укысын, Коръән укысын дип инде. Әти кебек күрәм инде. Әти яшаганны. Әти нинди синең? Ул бик көчле, сөйкемле, мине бик каты ярата. Низамиевларда балалар сәнгатьнең һәр төре күп көч һәм хезмәт таләп иткәнен күреп үсә. Шул исәптән физик яктанлык булуда. Әти-әниләренең көндәлек тормышларындагы шушы гап-гади кагыйдәләр, ягъни спорт, табигатьтән көч алып ял итү, инде үзләренең тормышларына күчкән. Искәндәр,
Әтисе авылда йорт салган егеткә мондый гына авырлыклар пүчтектер инде ул. Менә бу тренажердан бер башланды да инде безнең. Баштан монда көч җыясың, анда көч түгәсең инде. Менә шулай. Әти әниегез сезгә 3 балага һәрберегезгә шартларын тудырган. Иҗади иркенлек биргән. Үзегезгә юнәлеш сайлауга иркенлек биргән. Менә мондый ук иркенлек кирәкме икән ул балага? Мин кирәк дип саныйм, чөнки балага ярамаган ниндидер һөнәр ул барыбер аның күңеленә ятмый бит. Барыбер аның ниндидер үзенең күңеленә яткан һөнәргә тарта. Барыбер ничектер шунда тарта. Әти-әниң профессияда ярдәм итәләрме? Хәзер сәхнәдә мин режиссер белән, Ренат абый белән эшләгәндә, мин яратам, менә бердән бергә бер дип әйтик инде. Менә ул режиссер, мин артист, һәм минем белән эшлиләр, мин киңәшләшәм. Беләм инде, әти-әни ул алар барыбер яратуданмы, мәхәббәттәнме соң теге. Улым, әйдә инде син, былайрак уйнап кара диләр, тегеләйрәк, монда былай эшләргә кирәк дип әйтәм. Әти-әни, әйдә инде, мин үзем дим, үзем. Алар булышмакчы булалар, мин барыбер үземчәлек, үземчә эшлим инде. Үпкәләмиләрме соң андый чакта? Юк, үпкәләмиләр. Үпкәләтерсең аларны. Кем дөрес булып чыга? Кайбер чакларда әтиме, әниме барыбер әйтәләр, әйттем бит дип. Менә шулай кирәк дип. Мин әйтәм, ярар. Авызымны ябам да эшлим. Искәндәр белән Айсылу һөнәри юлларын сайлаганнар. Әтепчек Исмагыйль әле эзләнүдә. Шулай да гаиләнең иҗади шаукымы шитләтеп үтмәгән аны. Музыка мәктәбен уңышлы тәмамлаган, киноларда төшергә дә өлгергән, төрле чараларга, спектакльләрдә катнашырга чакыралар. Низамиевларның шундый тыгыз яшәү рәвешендә һич кайчан үзгәрми торган бер гадәт бар. Кичләрен, дөресрәге төн уртасында бергәләп җыелып көнгә шөкер итеп нәтиҗә ясыйлар. Көн уртасында табын тирәли гөрләшү безнең иҗат төркеме өчен искәрмә. Көн гадәттә ничек башлана сезнең? Ничәдә башлана? Иртәнге намаз кыруу белән безнең көнебез башлана. Аннары намаздан соң йокларга ятуның мәгънәсе юктыр дип уйлыйм. Шуңа күрә каядыр, мәсәлән, мин генә уйланып ятам, аннары эшкә керешәм, һәм балалар әкрен генә уянып, шул эшләре белән мәшгуль булалар. Һәр кайсы үз юнәлешендә. Әйе, һәр кайсыбыз үз юнәлешендә. Без инде менә шул эшәүләшеп бер тирәдәрәк чыгып китәбез бер үк вакыттарак. Бер эштә, театрда эшләгәч. Айсылу музыка мәктәбенә, көллиятенә чаба. Исмагыйль мәктәпкә инде. Менә шулай иртәдән безнең шулай китә дә, аннары төнлә белән җыелабыз. Ничәләрдә кайтып өлгерәсез? Сәгать кичке төнге 10-нар да була, 11-ләр дә дигәндәй. Әле кайткач та бит ул сәгать 10-нар, 11-ләрдә кайтышам да, әле бит ул ятып йокламыйсың. Барыбер ниндидер эш килеп чыга, нәрсәдер эшлисең. Әзерлисе бар хатын-кызлар бит әле. Төрле үй мәшәкатьләре белән, аннары 12-ләр, 1-ләр, 2-ләрдә ятып йоклыйсың да, иртәгә таңдасың. Менә бик тәмле итеп күренеп тора, тәмле икәнлеге инде рәвешеннән үк манты пешереп куйгансыз. Бу сезнең көндә ашый торган ризыгызмы, әллә кунаклар килгәч әзерлисезме? Без аны бәйрәмнәрдә кунаклар килгәч әзерлибез. Кызганычка каршы шул вакыт җитмәү сәбәпле камыр эше белән мәшкиләргә кухняда вакыт бөтенләй юк. Мөмкинлегем юк. Шуңа күрә төннәрен йокламыйча булса да, бәйрәм хөрмәтенә алса әзерләнә инде. Бәлеш урынына манты сездә. Чөнки бу мантыйны барыбыз да ярата. Барыбыз да гаиләдә һәрберсе, ул бит инде берәм генә теге авыз ителми. Күрәк иттереп, ул керемле ризык, башка ризыкка караганда. Шуңа күрә безнең ул бик иң яраткан ризыкларыбызның берсе. Гаиләдә әти-әнигә бөтен балаларга да яраклашып бетү өчен нинди булырга кирәк икән Илнар? Беренчедән хатын-кызга ир белән яшәгәндә артист булырга кирәк дигән сүз белән килешәм. Артист кына түгел, клоун булырга кирәк. Монысын ишеткән юк иде әле. Балаларга да бик шулай. Бик дипломат,
йомшак, каты бәрелергә ярамый, кемдер күңеленә авыр ала, кайсыдыр тыртая башлый, киреләнә, шуңа күрә йомшак кына. Ират буларак, бит инде әти кеше буларак, мин егетләргә үземчә инде, чөнки кайга каты да буласың, кайга. Инде кызыбызга, Айсылуга инде бер качан да каты бәрелеп булмый. Ансы инде һәрбер гаиләдә шулайдыр дип уйлыйм. Алмачуар спектаклен искә алдык. Аның сезнең тормыштагы роле гаилә буларак. Бу әсәр тамашачыга да якын, безнең гаиләгә дә якын, һәм ул аңлаешлы булуы белән. Менә ул инде безнең хәзер бер мәзәк булып калды, бер вакыт шулай кичкенә вакытта уйнаганнан соң Искәндәрдән сораганнар, Искәндәрдән. Әтиң кем булып эшли дип. Ул аңа 3 яшь нәрсә дип әйтсен инде ул. Ат булып эшли дип. Шул шикелле ул аның роле инде теге шуннан аңлашыла инде ничек. Менә шушы Алмачуардагы дуамаллык синдә бармы икән инде? Бар инде. Ул иратта булырга тиештер дип уйлыйм мин. Дуамаллык нинди мәгънәдә? Яхшы мәгънәдә. Менә әгәр дә ират гаиләдә дуамал булмый икән, ул гаиләне сүтәреп бара алмый. Менә Алмачуар теге шундый бит инде дуамал җиңә үлсәүлә ат эшли бит инде ат. Гел аяк өстендә. Аяк өстендә баскан килеш ашый, эшли дигәндә. Менә миндә инде ул яктан теге үзең турында сөйләргә әллә ничек кирәк. Барыбер эшләргә тырышасың инде. Әле яшь барган саен гел дуамал эшлисең дә эшлисең, чабасың. Безнең Илнар дөресен әйткәндә, белмим, әтидәнме, әнидәнме ул сыйфат. Ул безнең шуннан да ат булып, җигелеп, йөкне өстерәп бара. Без һәрберебез үзенчәлекле. Без искитмәле кире кешеләр. Безне җайлап бетерергә аңа җиңел түгел. Әйбәт. Мин булдырылганча ярдәм итәм. Ләкин Илнар кебек, менә шул әйтте икән, йортны салам дип, ул аны сала. Авылда йорт тыргызабыз. Шуннан тәм, ләззәт табып эшли ул. Бер мисал өчен генә. Кояш байы, акшам намазы җитә, ә без әле яңа көне буе эшләп, яңа раствор итәбез. Караңгы төшкәчтә без аны сукыр күз белән барыбер эшлибез. Чөнки әти әйтә, эшләп бетерергә кирәк бу эшне дип. Бик тырыш, бик җитез. Күз тимәсә ярый инде. Күз тидерерлек Кыенга туры килмиме соң балалар? Әти шундай булгач. Баштан мәктәпкә барасың, анарсың спорт гимнастикасына барасың, анарсың әле музыкалкасына чабасың. Барыр, мен үскәндә ул уйлыйсың бит, нәрсәгә соң мин шулай шауып йөримсең тегендә монда дип. Анарсың, менә укыгач институтта барыбер аның нәрсәдер кирәге чыга. Кирәклеген аңлыйсың. Шул. Гаилә учагы дигән сүзнең тирәнлеген һәрбер гаилә үзенчә төшенә бит инде. Яши аңлыйбыз. Сезнең гаиләдә менә шушы гаилә учагы дигән сүзне ишетүгә нәрсәләр күз алдына? Илнар салган йорт күз алдымда. Йорт һәм менә шул балаларыбыз яныбызда бергә гаилә. Гаилә учагы ул әни пешергән ризык. Чөнки армиядә булганда да барыр сагынасың. Мантыларын да, бәлешләрен дә, салатларын да, шуңа күрә ничектер. Әни пешергән риза ул юккан әйтмиләр бит, иң тәмле риза әни пешергән дип. Хәзер үзем бу Казандагы квартира, авылдагы йорт, менә шунда кайтып йөрерләр. Зур ничәшәр гаиләләр булыр дип, шуңа ышанып, менә ул гаилә учагы дип шуңа ышанып яшибез инде без. Амин. Теләкләр кабул булсын. Исмәгыйль шундый менә һич нинди ялгансыз әйтте, менә гаилә белән булдырылган һәр нәрсә минем өчен кадерле. Димәк, ул гаилә учагының бер өлеше дип. Рәхмәт сезгә. Көпә-көндез шулай җыелып бетә алганыгыз өчен, безнең иҗат төркеме белән күрешү өчен. Ул рәхмәтләребезне җиткерәбез, чөнки бик җиңел эш түгел, сезнеке дә, безнеке дә дигәндәй. Әмма һәрберебезнең менә шундый күңелгә ятышлы эше булсын иде. Безне караучы тамашачыларыбызның да. Һәм гаилә дигәндә һәрберебезнең анда сыеныр урыны, күңеленә рәхәтлек бирә торган җире булсын иде.
Шушы теләкләр белән бүгенгә саубуллашабыз. Киләсе гаилә учаклары нинди булыр? Анысын вакыт күрсәтер.